Мәхәббәт ул җирдә иң көчле хис, үлгәнне кабат терелтә. Сынган канатларыны бик тиз ялгый, йөрәктәге бозыны эретә. Күзләремә кара, ышанмасаң, кереп караерсың җаныма. Бар күңелем белән сөям сине, ышан җаным, ышан син миңа. Күзләремә кара, ышанмасаң, кереп караерсың җаныма. Бар күңелем белән сөям сине, ышан җаным, ышан син миңа. Синең өчен бар нәрсәгә әзер, көтеп кенә тора йөрәгем. Барча җаным сиңа тартыла бит, яратканым минем теләгем. Күзләремә кара, ышанмасаң, кереп караерсың җаныма. Бар күңелем белән сөям сине, ышан җаным, ышан син миңа. Өметләнеп көтәм һәр көнне мин, очрашырбыз бәлки кичләрдә. Бер мизгелгә ынтыласы иде, эреп назлы хисләрдә. Күзләремә кара, ышанмасаң, кереп караерсың җаныма. Бар күңелем белән сөям сине, ышан җаным, ышан син миңа. Күзләремә кара, ышанмасаң, кереп караерсың җаныма. Бар күңелем белән сөям сине, ышан җаным, ышан син миңа. Бар күңелем белән сөям сине, ышан җаным, ышан син миңа.